Девам итеп, экраннар алдына Ульяновск өлкәсе Радищево бистәсендә туып үскән. Бүгенге көндә ерак Подольск шәһәрендә гомер кичерүче якташыбыз Зайнетдинов Рафаэль Рафуат улын чакырып алам. Бүген 11 май көнне аңа 30 яшь тула. Шул форсаттан беренчеләрдән булып, безнең тапшыру аркылы аны газиз әнисе Хава Киямовны котлап, туган якларыннан назлы, иркәләү котлау сәламе юллый. 1990 елның май айы Зайнетдиновлар гаиләсенә ак шомыртлы шатлыклы көннәр белән олы бәхет алып килде. Көтеп алынган икенче балабыз, нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Рафаэль туды. Әткәсенең никадәр улчак бәхетле булганын искә төшереп, бүген күз яшьләре аркылы улымны котлап китәм. Балам бик акыллы булып үсте. Радищево бистәсе мәктәбендә белем алып, Иске Кулатка механика технология техникумында укуын дәвам итте. Рафаэльгә 15 яшь тулгач, бик зур кайгы килде гаиләбезгә. Газиз әтисе кызганычка каршы вафат булды. Ләкин ул тәрбияләү чагында ата кулы булмаулыгына карамастан, әйткән сүземнән бер дә чыкмады. Начар юлга басмады, Аллага шөкер. Хәзерге вакытта яраткан хатыны Лилия белән Подольск шәһәрендә гомер кичерәләр. Бүгенгедәй Рафаэлем миңа терәк, булышчы, мәрхәмәтле балам булып тора. Яраткан хатыны Лилияның ышанычлы һәм сөекле тормыш юлдашы, апасы Рәйсәнең яраткан энесе, сердәшчесе. Бар туган тумачаларына да кешелекле кардәш ул. Улым, котлыйм матур юбилеең белән. Киләчәктә дә хатының белән исән сау гына булып, безне бәхетле итеп яшәгез. Син әле бик яшь, алда бик күп яңа ачышлар көтәр сине. Ни теләгәнеңне тормышка ашыр. Эшеңдә бары уңышлар юлдаш булсын. Яныңда ялган дуслар, дошманнар гомердә дә булмасын. Гел ышанычлы дусларыңа таянып, безнең барлыкны онытмыйча яшә әле. Без сине барыбыз да бик яратабыз, горурланабыз һәм ешрак кунакка кайтуыңны көтеп калабыз. Улым диеп, иртән күзем ачам. Балам диеп ятам төннәрен. Ардым икән, барсын өлгердеме, ничек үтте димен көннәрең. Туган көнең килде, бу зур бәйрәм. Без җыелдык сине котларга. Насыйп итсен иде баламныкы, барса әйбәт диеп уйларга. Сау сәламәт булып, имин яшә. Кайгылары калсын үткәнгә. Бүген бәйрәм синең туган көнең. Мин бәхетле алар җиткәнгә. Хөрмәтле Рафаэль Рафуатович, чын күңелдән матур 30 яшьлек юбилеегыз белән котлыйбыз. Әниегез махсус сайлап алган Гүзәл Уразова башкаруындагы җырны күчтәнәш итеп яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда. Улыкаем үзең кара, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым,
Сүзләремне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип тибәр, син дип тибәр, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым, якты булыр барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым. Рафаэль Рафуат улы Зайнетдиновның бүген бик матур юбилее. Аңа бары 30 яшь тула. Бу матур гомер чагына бик күп адам баласы да әйләнеп кире кайтырга телиләр әлбәттә. Чөнки бу чакта бар эшләрне дә эшләргә хәлдән килә сыман тоела. Дәрт тә, теләк тә һәм мөмкинлекләр дә күп бу заман. Үзенең яраткан энесен шушындый гүзәл чыры белән ихластан бер туган апасы, Иске Кулатка бистәсеннән Курам шыннар гаиләсе. Апасы Рәйсә, җизнәсе Илгиз, балалары Салават, Алсу һәм Рамазан котлыйлар. Миннән соң туган, әлеге бөркетнең булуы күңелгә гомере буе дәрт, таяныч һәм ышаныч биреп тора. Без бик тату, бердәм булып үстек. Чын туганнар булдык бу дөньяда. Балачак тиз үтеп китте. Ылыгаеп гаиләләр кырдык. Ләкин барыбер тормыш безнең юлларны Аллага шөкер аермый. Бәйрәмнәрдә булса да күрешеп, көн сайын шалтыратышып хәлләр белешеп яшибез. Бу аралашу гомер буена сузылсын. Кадерлебез, котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Ходай үзе сиңа бар эштә җиңеллеген биреп, язмышларыңны матур кылсын. Яныңда гел ышанычлы кешеләр булсын иде. Синең әле бары 30 яшең. Бу кеше гомеренең бик матур вакытлары. Истә калдырырлык итеп бәйрәм ит. Без сине гаиләң белән бик яратабыз. Лилияң белән алда да гаиләңне матурайтып, безне бәхетле итеп балалар тудырыгыз. Бәхетегез ашсын, ташсын. Кеше сүзе, начар кеше күзе гаиләгезгә һич тә тимәсен. Бәхетле бул энем. Кадерле энем. 30 яшькә җитү бик үк күңелле түгел инде. Ни дисәң дә 30, 20 түгел инде. Тик шулай да хәлең бик үк куркырлык түгел әле. Ни дисәң дә 30, ул 40 түгел әле. Үткән гомерне уйлыйсың, шунсыз булмый. Бер янасың, бер көясең, 30 яшь, 30 булмый. Ышкын гына сал күңелгә, ялкын кабынып тора. Бик борчылма, 30да да кызык табылып тора. Борчылуны белми яшә, авырлык күрми яшә. Кайгылар да җиңелә ул башларын иелмәсә. Җаныңда сөю җылысы, табында ашың булсын. Калганнарын санап тормыйм, җилкәңдә башың булсын. Тагын ниләр телим энем, учакта утың булсын. Шушы тост белән 40ка җитәрлек көчең булсын. Хөрмәтле Рафаэль Рафуатович, матур юбилеегыз котлы булсын. Апагыз гаиләсе белән сезгә булган олы хөрмәтен, мәхәббәтен алдагы җыр ашада белдерә. Бәхетле булыгыз. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər.
Yakты hiç көңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә, дус туган якыннарың котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Шатланып яшә әллә, яшәндә яшнә әллә, җырлап биеп күңел ачы, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Көтүпләрне аласың, шатланыплар каласың, теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын бәхетле киләчәкләр, бәхетле киләчәкләр.